Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Сайладык, 3 көн тоташ дәвам иткән Россия президентын сайлауга нокта куелды. Безнең Татарстан дәүләт телерадио компаниясе башлап җибәргән Балалар илне ясый республика телевизион конкурсына Әлки районы укучылары да кушылды. Тел ачкычлары Яшел Үзән районында гаилә елына багышлап, шул исемдәге төбәк-ара бәйге узды. Узган елларда тарихи вакыйга. Россия президентын сайладык. Быел сайлау беренче мәртәбә 3 көн дәвам итте. Республика халкы тавыш бирүдә бик актив катнашты. Сайлауларның нәтиҗәләре барышы турында тулырак алдагы язмада. 3 көн дәвам иткән Россия президентын сайлау тәмамланды. Татарстанда сайлау участоклары кичә кичке сәгать 8-дә ябылды. Дәүләт автоматлаштырылган системасы мәгълүматлары буенча, иртәнге сәгать 7-гә сайлаулар буенча Татарстанда Владимир Путин алда бара. Ул 88,74% җыйган. Николай Харитонов 4,83%, Леонид Слуцкий 3,93%, Владислав Даваньков 1,53%. Дәүләт автоматлаштырылган системасы мәгълүматлары буенча, Россиядә сайлаулар буенча Владимир Путин 87,34%, Николай Харитонов 4,31%, Владислав Даваньков 3,79%, Леонид Слуцкий 3,19% тавыш җыйган. Бюллетеннарны эшкәртү дәвам Тавыш бирү барышында 16 мең күзәтүче теркәлгән иде. Шуларның 11 меңе төрле сәяси партия вәкилләре. Шулай ук халыкара күзәтүчеләр дә катнашты. Татарстанның үзәк сайлау комиссиясе хәбәр итүенчә, сайлау гадәти режимында узган. Тавыш бирү барышында йогынты ясаучы хокук бозулар теркәлмәгән. Рамазан айында Татарстаннан Мәккәдәге кеше хаҗ кылучы 100дән артык милләттәшебез Россия президентын сайлауда катнашу өчен Җиддәгә барган. Алар үзләренең гражданлык бурычын Җиддәдә Россия Федерациясе генераль консуллыгында үтәде. Сайлауның соңгы көнендә Акбарс аренасында гаилә фестивале узды. Анда 50 меңнән артык кеше катнашты. Республика халкына Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов мөрәҗәгать итте. Һәммәгезгә дә шушы изге эшләрдә катнашканыгыз өчен зур рәхмәтләр. Исән сау булыгыз, үзегезне саклагыз, илләребез тыныч булсын, республикабыз гөрләп торсын. Рәхмәт сезгә. Казан сәхнәсе республиканың төрле почмакларыннан дистәләгән артист һәм бию ансамбльләрен җыйды. Республикада яшәүче һәркемнең Татарстанда бүләк алу, автомобиль оту мөмкинлеге бар иде. Моның өчен сайлауга килгән гаиләләр социаль шелтәрләрдә гаилә белән сайлауга хэштег белән фотосурәтләр урнаштырырга тиеш иде. Татарстанда эш җиңүче билгеләнде. Машина ияләре Актаныш районыннан Гардисламовлар гаиләсе, Лаеш районыннан Хөснетдиновлар гаиләсе, ә 3нче Лады грантының хуҗасы Ильвина Митрофанова булды. Ул сайлау участогыннан ире белән уртак фотосурәт урнаштырган. Россия президентын сайлау ил тарихында мөһим вакыйгага әверелде. Шуның өстенә бүген истәлекле көн. Кырым һәм Севастопольнең Россия белән кушылуына 10 ел. Шул уңайдан республикада тантаналы чаралар көтелә. Ә көндез күргәзмә үзәгендә Казан ярминкәсе уза. Алия Галиуллина, Виктория Бояринцева, Линар Хабибуллин, Ринат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары. Бүген Кырым һәм Севастопольның Россияга яңадан кушылуына 10 ел тулды. Шул уңайдан республика рәисе Рөстәм Миңнеханов мөрәҗәгать итте. Бүген без тарихи вакыйга. 2014 елның 18 мартында Кырым Республикасының Россия Федерациясы составына кабул итү һәм илебез составында 2 яңа субъект булдырылу турындагы шартнаманы имзалауның 10 еллыгын билгеләп үтәбез. Илебез президенты Владимир Путин әйткәнчә, Кырым Россиянең җәүһәре, энҗе бөртеге. Халыкларыбыз арасындагы күптәнге туганлык багланышларын исәпкә алып, Татарстан Республикасы һәм Кырым Республикасы арасында сәүдә-икътисади, фәнни-техник, социаль һәм мәдәни хезмәттәшлек турында килешүгә кул куелды. Бүгенге көндә Кырым Республикасы һәм федераль әһәмияттәге Севастополь шәһәре ил үсешенә зур өлеш кертә. Махсус хәрби операция шартларында кырымлылар һәм Севастополлылар туган җирне сугыш афәтеннән батырларча саклыйлар. Кырым һәм герой шәһәр Севастополь белән бергә меңләгән татарстанлы ватаныбызның якты киләчәге өчен көрәшә дип билгеләп үтте республика рәисе үзенең мөрәҗәгатендә.
Башка темаларга күчәбез. Март айының уртасына да килеп җиттек. Тирә-юньдә әле кар ятса да, төннәрен суыклар булса да, тагын берничә көннән көн белән төн тигезләшә. Бүген синоптиклар көндез һава температурасы 6 градуска кадәр җылыта дип фаразлый. Кар катламы күп булуы игенчелек өчен уңайлы шартлар тудыра. Бу турыда Республика авыл хуҗалыгы һәм азыклык министрлыгы белгечләре белдерде. Республикада атна сайын көзге культураларның торышын тикшерәләр, аларның мәйданы 550 мең гектар тәшкил итә. Шул исәптән үсемлекләрдәге шикәр күләме дә бәяләнә. Гомумән үсемлекләрнең торышы һава температурасына бәйле, биредә май һәм июнь айлары төп рольне уйнаячак. Чыгарылышыбызны Татарстанда нәшер ителүче газета, журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Аның белән гадәттәгечә журналист Миназым Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Сайлау аркасында тукталып турдан соң гадәти изебезгә төшик. Татар матбуатының нинди проблемаларны алга сөрү турындагы сөйләшүне дәвам итәбез. Салкын һәм галәмәт карлы кыштан исән-сау чыккан халыкны журналистлар тагын куркуга салмакчы. Бу юлы киләсе җәйнең кыт чыкмалы кызу киләчәклеге белән. Бу турдагы язманы беренче битенә чыгарып бергән Шәһри Казан газетасы сары матбугатка хас булган адым кулланып, башта дөньяга Эль-Ниньо дип аталган серле климат феномены афәт алып килә дип куркыта да, аннары шул ук фаразны Казан университеты галименең җавабы белән юкка чыгара. Безне күрмәгәнне калмаган халыкны булай гына куркытуы авыр. Аннары бабайлар әйтмешли, алдагысын бер Алла гына белә. Россия президенты быел мәктәп тамамлаучыларга бер фәннән имтиханны кабат тапшырып карау мөмкинлеген биргән иде. Билгедән канәгать булмаганнарга тагы бер мөмкинлек бирелүен. Әмма билген элеккегесеннән начаррак була калса да, элеккегесен калдырып булмаячак. Ике эштән торган имтиханны да аерым-аерым гына биреп булмаячак. Кыскасы, белеменә ышанышы булмаганнар бәхетле чиракка үмет итә алмый. Алга таба эшләр бердәм дәүләт имтиханнарын бөтенләй бетерүгә бара дип раслый югарыдагыларның уй-гамәлләре белән таныш әфәнделәр. Монысына да ышанырга була. Без бит бер чиктән икенче чиккә ташланып яшәргә күнеккән халык. Быелгы яздан нәрсә көтәргә? Ватаным Татарстан газетасы хәбәрчесе бу хакта белгечләр белән сөйләшкән һәм язгы ташу чорында су басучы авылларда яшәүчеләрнең хәлен белешкән. Язмадан аңлашылганча, быел яз акрынлык белән килергә тиеш. Су басуларда андый зур масштабларга булырга шамаган, дип раслый халык синоптигы. Ләкин шулай да хакимият язгы ташуга тулы кешенә әзерләнгән. Шуңадыр Татарстандагы су басу куркынычы булган 200 авылда яшәүчеләр дә алай зурдан кубып борчылмый икән. Ахыр хәерле булсын дибез. Кибетендә исерткеч һәм тәмәке сатылмый, чөнки эчүче юк. Эчмәгәч, эшкәдә, гаиләгә дә вакыт җитә. Саба районының 125 йортлы 2 басу Арташы авылында гаиләләрнең нык булуын әнә шулай аңлатканнар. Айык авыл турындагы язманы укып чыкканнан соң башка килгән беренче уй, бит айык килеш яшәү адәм баласына бөтенләй икенче мөмкинлекләр аша. Иншалла, мондый үрнәкләр Татарстанда тагын да бардыр һәм булыр. Казан утлары журналының март санында халык язучысы Нәбирә Гыймаддинованың Гөл ханым турында хикаят исемле повестен аерым әйтергә кирәктер. Симбикер журналының баш мөхәррире, күренекле җәмәгать эшлеклесе Роза ханым Тофитулова турындагы бу әсәрне укучылар андагы бүген дә исән һәм бакыйлыкка күчкән яңа заман кешеләренең үз исемнәре белән табыр. Шөкер, шәхесләребезне исән шакларында кадерләргә өйрәнеп киләбез бугай. Әдәбиятыбызга яңа исем булып килеп кергән хезмәттәшебез Фирдус Гыймалтдиновның бүгенге тормышыбызга караган шым повесте әсәр Телләр комиссиясе үткәргән ябык конкурста беренче урынга лаек булган иде. Бүгенге тормышыбызны күз алларга, күңелләрдә йөргән уртак кичерешләребезне барларга ярдәм итә. Укудан һәм фикер йөртүдән аерылмыйча яшәүчеләрдән булсак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик. Бүген Рамазан Шәриф айының 8-нче көне. Бу айда мусульман халкы изге гамәлләр кылып, берсен-берсе сөендергә ашыга. Елдагыча республика район авыллары мәчетләрендә тәрәвих намазлары, ифтар ашлары үтә. Быел Казанда ифтарлар 48 мәчеттә уза, республика ифтары Казанда 29 мартка билгеләнгән. Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә 12 мең кеше көтелә. Бу елдан башлап республика ифтары федераль статуска ия. Шулай ук Татарстанда ел сайын үткәрелә торган Рамазан игелекле гамәлләр ае марафоны да старт алды. Республика Диния нәзарәтенең Зәкат Хәйрия фонды авыру балаларга ярдәм күрсәтүне дәвам итә, аз киремле гаиләләргә азык төлөгеләшә. Шулай ук бүген 18 мартта православие динен тотучыларның бөек посты башлана. Ул 40 көн, ягъни 4 майга кадәр дәвам итә.
Узган атнада безнең Татарстан телерадио компаниясы балалар илне ясый 18-нче республика телевизион конкурсына старт бергән иде. Татарстан мәктәпләренең башлангыч сыйныф укучыларына 4 тема тәкъдим ителде. Иҗади ярышка Әлки районы укучылары да кушылды. Алар кайсы темага өстенлек бирде? Бу турыда киләсе язмада. Базарлы Мотактагы беренче гомуми урта белем бирү мәктәбе диварларына махсус хәрби операцияда катнашып Россия герое исеменә лаек булучы каһарманнарга мемориаль такта урнаштырылган. Ватан сагында торучылар белән авыл халкы шул исәптән яшьләр дә бик горурлана. Шул сәбәпле әлеге бәйгедә катнашу өчен егетләр «Мин патриот» темасын сайлаган. Куркынычсыз юллар юнәлеше һәм фәнни технолог үсеш елы да әлеге бәйге кысаларында зур әһәмияткә ия. Юлларда ничек йөрергә икәнне ясадым. Катнашучыларның әти-әниләрен, туганнарын сүрәтләвенең төп сәбәбе быел Россиядә гаилә елы булуы. Семья — это важно, они тебя поддерживают всегда и любят. С ними всегда хорошо проводить время. Катнашучыларның укытучылары кызлар егетләр иҗатына карап сөенде. Татарстан Республикасында үткәрелә торган бу конкурслар яшь, талантлы, перспективалы балаларга үзләрен күрсәтергә, үз казанышларына югары бәя алырга һәм инде уңышка ирешү юлында алга таба барга зур юллар бирә. Республика бәйгесенә шулай ук район мәктәпләре дә кушылды. Май ахырында муниципаль этапта җиңүчеләрнең исемнәре билгеле булачак. Гомуми нәтиҗәләр чыгару исә Россия көненә тәгаенләнгән. Оештыручылар Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Мәгариф һәм фән министрлыгы, ЮХИДИ юл хәрәкәте именлеге, шулай ук Бердәм Россия партиясе. Җиңүчеләрне дипломнар һәм бүләкләр көтә. Динә Нишметдинова, Дмитрий Второв, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары, Әлки районы. Быел Россиядә гаилә елы. Шул уңайдан республикабызда да төрле чаралар оештырыла. Бу көннәрдә Яшел Үзән районының Йылдызлык балалар бакчасында гаилә елына багышлап 10-нчы тел ачкычлары дип исемләнгән төбәк-ара бәйгесе булып узды. Биредә Россиянең төрле шәһәрләреннән һәм Татарстан районнарыннан 40 гаилә катнашты. Шуларның 11-е финалга чыкты. Чараның иң матур мизгелләре турында Яшел Үзәннән Айгөл Гатауллина язмасында. Сабировлар гаиләсе Яшел Үзән районының Осинова авылынан килгән. Тулы составта әнисе, әтисе, 2 уллары һәм конкурсант кызлары Иллария. Үзләрен ышанычлы тоталар. Мондый чараларда беренче тапкыр гына катнашмаулары сизелә. Это не просто, но мы стараемся. Бу җиңел түгел, без тырыштык. Бер түгәрәкне дә биюне дә калдырмыйбыз. Алтын халык ансамбле каршындагы бию ансамбленең бик зур коллективы. Балаларыбыз анда йөри. Бик рәхәтләнеп катнашабыз, бәйгеләрдә җиңеп кайтабыз. Яшел Үзәннән 5 яшьлек Мөнир Хайдаровның бүген дебют чыгышына ныклап әзерләнгән. Балташ районыннан Исламия Ибрахимовага ярдәмгә гаиләнең өлкән вәкиле Дәвәнисе килгән. Мондый бәйгеләрдә катнашуы гаиләбезгә яңадан да татурак, ныграк булырга ярдәм итә. Татар мөхитен аңларга, күбрәк өйрәнергә ярдәм итә. Без балабызның уңышларына сөенәбез, куанабыз, киләчәктә дә аны үстерергә тырышырбыз. Бәйгедә җиңү мөһим түгел, менә мондагы мөхтәрәм милләттәшләр белән аралашу үзе бер горурлык, үзе бер рәхәтлек. Тел ачкычлары бәйгесе Йылдызлык балалар бакчасында 10-нчы тапкыр үткәрелә һәм гаилә елына багышлана. Педагоглар аңа 2014 елда Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының Мәгариф идарәсе, җирле бүлекчәләре һәм Татарстан Республикасы татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы белән берлектә старт бирә. Конкурс проводится в 2 этапа. Заочный этап. Бәйге 2 этапта үткәрелә. Читтән торып этапта 40 катнашучы катнаша. Шикләр киңәйтелә. Элек бу Яшел Үзән районы гына иде. Хәзер Татарстан Республикасы районнары, хәтта Ижевск, Киров шәһәрләреннән дә катнашучылар бар. Финалга 11 конкурсант чыкты. Нәкъ менә алар бүген жюрига үзләренең талантларын, осталыкларын күрсәттеләр һәм гаилә традицияләре турында сөйләделәр. Жюри әгъзалары барысында бәяле чыгышларның эчтәлеген, белемнәрнең тирәнлеген, артистлык бәйгенең гран-при бүләгенә 33-нче Ал чәчәк балалар бакчасыннан Әдилә Әхмәтханова ия була. Тату гаилә ватаныбызның нигезе һәм анда туган телгә мәхәббәт һәм нигез салына. Айгөл Гатауллина, Юлия Озерова, Александр Костин, Татарстан яңалыклары өчен Яшел Үзән районыннан.
Эфирда Татарстан яңалыклары, біз туры эфирда эшлибез, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Бу көннәрдә Шәрык клубы майданчыгында театраль Идел буе фестиваленең республика этабында җиңүчеләренә бүләкләү тантанасы булып узды. Исегезгә төшерәбез, әлеге фестиваль Россия президентының Идел буе федераль округындагы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров башлангычы белән Россиядә театр елында 2019 елда гамәлгә ашырыла. Проект яшь кешеләрнең мәдәни даирәсен киңәйтүгә, һәвәскәр театр коллективларына ярдәм итүгә һәм аларны үстерүгә юнәлтелгән. 27 мартта Бөтендөнья театр көнендә видеотрансляция аша жюри тавыш бирү нәтиҗәләрен игълан итеп, фестивальнең җиңүчеләрен билгели. Җиңүчеләр Идел буе федераль округының барлык 14 төбәгеннән ачыклана. Бу безнең өчен горурлык һәм біз күрәбез безнең театр, балалар театры алар бар һәм алар елдан сайын аларның дәрәҗәсе дә арттыра бара һәм бу тарихи сәхнәдә сәйер труппасы уйнаган сәхнәдә безнең республикабызда җиңгән театр төркемнәренә бүләклибез һәм әлбәттә мин уйлыйм бу бәйгенең һәм бу хәрәкәтнең киләчәге. Чыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга бу атнада узасы чаралар афишасы белән таныштырабыз. Хәерле иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишмәдинова. Бу атнада Казан шәһәрендә һәм республика районнарында нинди мәдәни чаралар көтелә? Әйдәгез бергәләп барлыйк. Бүген кич Кәрим Тинчурин театрында гаилә учагы дип исемләнгән экскурсия була. Экскурсия гаилә елы кысаларында оештырыла. Чарада катнашучыларны театр артистларының гаилә парлары белән очрашу һәм иҗади номер көтелә. 19 һәм 20 март көннәрендә Кәрим Тинчурин театр сәхнәсендә флешка, рэп һәм мәхәббәт дип исемләнгән зур премьерага рәхим итегез. Инде ел көннәрендә Яратам бетте китте һәм Мәдинә спектакльләре уйналуы көтелә. 22 март көнне Василий Виноградовның тууына 150 ел. Шул уңайдан Камал театры оркестры тамашачыларны музыка, драма дип исемләнгән яңа концерт белән куандыра. Бирегә рәхим итегез. Галиаскар Камал театрында шимбә көнне Җанкисәк Кәйим, якшәмбе көндез һәм кич Сит-сыту спектакльләре куела. Чаллы театрында премьера Сихерче спектакленә рәхим итегез. Шулай ук биредә 24 март көнне Кар астында кайнар Шишмә спектакле уйнала. 31 майга кадәр Ислам мәдәнияте музеендан үзгәрешләр чоры мәдрәсәсе күргәзмәсе дәвам итә. Экспозиция Казан Мөхәммәдия мәдрәсәсенең 140 еллыгына һәм аңа нигез салучы, җәмәгать һәм дин эшлеклесе, педагог Галимҗан Барудинең 165 еллыгына багышланган. Легендар җырчы Әлфия Абзалова исемендәге музейда җыр моңга гашык кешеләрне үзенә чакырып кала. Биредә легендар шәхесебезнең җырларына сыкланып, костюмнарын күреп, иҗат юлы белән тагын да якынрак танышырга мөмкин. Бүтән секрәләр әйтәләр. Беләсезме, монда әллә нинди энергетика. Шул хәтлек толы әнинең күлмәкләреннәнме, монда бит артефактлары. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар менә шундый иде. Мин Динә Нишмәдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Чыгарылышыбызны татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Бүген сүз татар сәнгате тарихында тирән эз калдырган шәхес, җәмәгать эшлеклесе, педагог, Камал театрының легендар директоры Шамил Закиров турында. Бу көннәрдә, ягъни 15 мартта, исән булса аңа 79 яшь тулыр иде. Шамил Закировның тормышы белән тулырак татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Галиәҗев таныштыра. 20-нче йөз ахыры, 21-нче йөз башы татар театры һәм гомумән татар сәнгате тарихында тирән эз калдырган шәхес, җәмәгать эшлеклесе, педагог, гаҗәеп дәрәҗәдә мөлаим, ярдәмчел һәм җавапчыл кеше. Татарстан Республикасы мәдәнияте һәм сәнгате өлкәсендә 4 елдан артык хезмәт куйган Шамил Зиннур улы Закиров 1945 елның 15 мартында Чистай районы Нарат елга авылында дөньяга килә. Шамил Зиннур улы яшьтән үк яңаны ачуга, булдыруга, куруга омтылучан рухлы, шул максатта тәүлегенә 16 сәгать хезмәт куярга сәләтле кеше була. Казан химия технология институтын тәмамлаган егетне
мәдәният өлкәсенә ВЛКСМның Татарстан өлкә комитетындағы иҗтимагый сәяси эшчәнлек алып килә. 1985 елның 4 февралендә Шамил Закиров Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры директоры итеп билгеләнә. Директор вазифасында хезмәт куйган 27 ел дәверендә Шамил Зиннур улы үзен талантлы җитәкче, чын профессионал, зур иҗади шәхес итеп таныта. Шамил Закиров республикада үткәрелә торган күп санлы театр фестивальләренә башлангыч бирә һәм аларның оештыручысы була. Төрки халыклар театрларының халыкара Нәүрүз фестивале шулардан берсе. Бу фестиваль Галиаскар Камал театрының һәм республикадагы барлык театрлар бергәлегенең генә түгел, бәлки барча төрки театрларының брендына әверелә. Шамил Закиров яшь актерларга һәм режиссерларга юл ачуны бурыч саный. Булачак кадрлар әзерләүгә аерым игътибар бирә. 1990 елда Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать академиясендә актерлык бүлеге ачылуда аның өлеше зур. Ул үзе дә академияның идарә һәм икътисад кафедрасы доценты була. Шамил Закировның тиңдәшсез оештыру сәләте барабарына бөек татар артистлары, режиссерлары һәм драматурглары, шулай композиторлар һәм рәссамнар яткәрен мәңгеләштерү максатыннан республика күләмендәге чаралар уздырыла. 2003 елда Шамил Закиров тәкъдиме белән максаты драматургия өлкәсендә яңарышка ирешү, заманча татар драматургиясын популярлаштыру, яңа исемнәр ачу, яңа драматургия материалы эзләү булган яңа татар пьесасы конкурсы игълан ителә. Әлегә игелекле һәм гомерле конкурс кабатланып тора. Шамил Зиннур улы Закиров репертуар булдыру, яңа театраль формалар табу, квалификацияле кадрлар сайлау, театрның җитештерү техник базасын үстерү мәсьәләләренә зур игътибар бирә. Җитәкченең вазифаи фидакарлыгы, ярдәмчеллеге һәм биниһая кешелеклелеге һәр хезмәткәрне күз уңында тота һәм кайгырта белүе театрның көйле тормышын тәэмин итә алуы. Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрына югары дәрәҗәдәге милли мәдәният учагы статусына ирешергә һәм шул дәрәҗәне сакларга мөмкинлек бирә. Кызыклы факт: 1993 елдан алып Финляндиягә барып кайтканнан соң Шамил Закиров төрле илләрдә, төрле телләрдә, төрле формада басылган Коръән китапларын җыйган. Тупланмасына ахыр чиктә 600-дән артык китап кергән. 2008 елда ул барлык җыелган китапларны Кол Шариф мәчетенә бүләк иткән. Мин тапшырган китапханәдә анда бик сирәк очрый торган шедеврлар бар, полиграфия шедеврлары. Ләкин ул менә шушы китапханәдә булырга тиеш һәм аны халык аның белән танышырга тиеш. Бу безнең халыкның байлыгы булырга тиеш дип уйлыйм. Мәдәният өлкәсендәге казанышлары өчен Шамил Закировка 1991 елда Татарстан АССРның атказанган мәдәният хезмәткәре, 2006 елда Россия Федерациясының атказанган мәдәният хезмәткәре исеме бирелә. Шамил Зиннур улы Закиров 2012 елның 26 февралендә Казанда вафат була. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан соң эфирның хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Бүген уразаның 8нче көне. Авыз ачу 17 сәгать 54 минутта була. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.